Исәнмесез дуслар, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Безнең тапшыруга ир-атларда килә. Бу адна герое Нияз. Һәм без Ниязның киенү стилен, имиджын тулысынча үзгәртергә тырышырбыз. Әлбәттә, һәрбер герой белән чын профессионаллар командасы эшли. Һәм без көчле затларыбызны чын ир-атлар территориясенә алып барабыз. Ир-атлар өчен матурлык салоны, ир-атлар өчен киемнәр кибете ир-атлар клиникасы. Ләкин буларның барысына күчкәнче, әйтәгез бу атна герое Нияз белән якыннанрак танышып үтик. Залаков Нияз Илхам улы 1989 елның 8 июнендә Казан шәһәрендә туган. Белеме югары, икътисад, идарә һәм хукук институтын тәмамлаган. Хәзерге вакытта банк системасында эшли. Гаилә хәле, өйләнгән. Тормыш иптәше Айсылу белән 3 яшьлек улларын үстерәләр. Нияз таләпчән, пунктуаль, җаваплы һәм йомшак күңелле. Машиналар һәм авылны ярата. Ялганны, песиләрне, кыш айларын яратмый. Нияз, сәлем. Привет, Гүлназ. Ничек хәле? Әйбәт, Аллага шөкер. Күрәм кәефләрең шәп. Әйе, әлбәттә. Елмаеп торасың. Әйе, чыннан да рәхмәт язган чакырганыгыз өчен. Мин бик шатмын сезнең тапшырыгызга эләгергә. Что-то немножко каушап китте. Каушама, Нияз, каушама. Бу юлы мин ир геройларны үземнең Инстаграмым аша эзләдем һәм директта бик күп итәндә заявкалар, кемдер хатыны язды, кемдер үзе язды, индер стильный егетләр яздылар. Ну, һәрбер кеше имиджын үзгәртергә теләйме? Ир-атлар, егетләр, сезнең һәрбер заявкагыз ул миндә сакланылган, шуңа күрә иртәме соңмы сезнең берәрегезгә шулай ук шалтыратырга мөмкиндер. Менә Нияз белән нәкъ шундый хәл булды. Нияз курткаларын киеп куйган, Нияз куртканы күрдек, матур. Миңа ашый. Рәхмәт. Сала алабыз куртканы. Рәхмәт. Саша, ярдәм итерсең әле безгә. Монда безнең бер тулы бер команда курткалар алып китүчеләр, рәхмәт. Бик зур. Менә безнең Нияз. Күрәбез без аның стилен. Бу спорт шик дип әйтә алабыз, әйме? Монда поло, монда шалбар һәм шундый бераз гына кроссовка стилен үз иченә алган ботинки дисәк була. Әйе, поло ботинки. Поло ботинки шунда, әйме? Сәгать тагырга яратасың? Әйе. Банкта эшлисең? Банкта. Банкта менә шулай киенеп йөрергә рөхсәт итәләрме? Безнең эшебез кеше белән кагылмалы буларак, без кешеләр белән эшләмибез, без филиалларның заявкаларын карыйбыз, шуңа күрә безгә ничек дип әйтим инде, җиңел стильдә киенергә ярый, ләкин үзенең концепциясын бузмаска йыртык шалбардан, шортиклардан килергә ансы инде ярамый. Әйе, чөнки спорт дибез дә, спорт стиле дибез дә. Ул бит алар бер-берсенә бик нык аерылалар. Мәсәлән, менә бу футболка дип әйтик, ул күлмәк якасында ашаган якасы аның. Шулай бит тимәләре бар. Ул классикага тартып. Була киеп, мәсәлән, кая безнең? Ну, бу шулай классикага тартып безнең, әйме? Бар менә шундый тимәсез генә, ак кына, яисә соры гына футболкалар. Аларны джинс белән киеп куйсагыз, сез гомумән бакчада эшләп йөрүче ир-ат кыяфәтендә булачак. Шуңа күрә монда бик шикләрне тоерга һәм белергә кирәк. Нияз, син үзең әйт әле, ничек монда килергә булдың? Хатының язмады, хатны дусларың язмады. Син үзең утырып минем директка җибәргәнсең. Әйе, заявка. Мин үзем яздым. Миңа сезнең тапшыругыз башлаганнан бирле бик ошый. Мин карыйм, яратып карыйбыз. Гаилә белән бергә утырып карыйбыз. Һәм икенчедән үземне профессионал кешегә тапшыру. Ул чыннан да зур, ничек дип әйтим инде, минем өчен ачыш булачак. Юк, эксперимент дип әйтер идем мин. Яшь кешеләр гел эксперимент ясап торырга тиешләр бит, әйме? Чөнки профессионал булган кешедә ул барыбер белә, ничек куерга икәнен, ничек күрсәтергә икәнен. Кирәк вакытта үзенең советларын биреп, сине ничектер бүтән яктан яңа образдан күрсәтергә, менә шундый ни белән, хыялларым белән килдем сезнең. Мин сиңа карап торам һәм менә бу челканы алып атырга телим. Менә шу челкадан күз китми, үзем тыңлыйм, үзем челкасына гына карыйм, чөнки менә моны ничектер кыскартыргамы, алып атыргамы. Ну, безнең парикмахерыбыз, чәч остасы Мира, ул мастер, ул күргән теге скан аша уздыра, әйме, шалт кисеп ата кирәкмәгәннәрне. Ну, сакал өстендә дә монда эшлисе бар, махсус барбер, шулай ук Мира,
ул соқалны дәрәткә китереп, ир-атлар өчен айрым спа процедура уздырачак. Чөнки без үзгәреш этапларын ир-атлар территориясендә ир-атлар матурлык салонында уздырабыз. Алайса кайберәүләр көлергә мөмкин. Матурлык салонына киттеләр димме? Ир-атлар, махсус ир-атлар территориясе бар. Бу турыда онытмагыз һәм бер кайчан да каушамагыз, икеләнмәгез. Чөнки сезнең тышкы кыяфәтегездән бик күп әйбер тора. Шул бизнес алып бару, эш, аралашу һәм әлбәттә инде хатын-кызларны бераз көнләштерергә кирәк. Мин дөресен әйтәм. Чөнки әгәр дә сез һаман бер төрле акча эшлим дип кенә йөрисез икән, хатын-кызга ул туя, ул матурга карый башлый. Сез бөтен кешенең игътибарын җәлеп итеп торсагыз, ул һәрвакыт сезне көнләшеп кенә теге янында гына ташак. Киләле монда дип. Но миннән көнләмәгез. Минем ирем бар, минем балаларым бар, мин кеше ирләренә тимим. Без аларны бар тик үзгәртәбез. Чын профессионаллар командасы зур эшкә алына. Нияз, бир-бишне, син молодец. Саша, китер куртканы. Без киттек үзгәрергә. Исәнмесез? Нияз, күрәсеңме, клиниканың дерматологы, косметологы Лилия Искәндәрова безне елмаеп, көләч йөзе белән каршы ала. Без егетебезне ышанычлы кулларга тапшырабыз. Үзебез күзәтәбез. Мин тапшыруының геройы Ниязны без бүген сәламәтлек һәм матурлык клиникасына профессиональ косметолог янына алып килдек. Хәзерге заман косметологиясы бит тиресе артыннан карау процедураларын хатын-кызлар өчен генә түгел, ир-атлар өчен дә тәкъдим итә. Бит тиресенең өске катламын яхшыртып, аңа сәламәт кыяфәт өстәр өчен, корылыктан яисә артык майдан, бетчәләрдән котылу өчен ир-атларга да кимендә айга бер бит тиресен чистарту процедурасын үтәргә киңәш ителә. Бит тиресен чистарту өчен атравматик процедура кулланыла. Составларында җиләк-җимеш кислоталары, су үсемнәр, үсемлек экстрактлары булган кушылмалар үле тән күзәнәкләреннән котылып, бит тиресенең өске катламының яңаруына китерә. Дуслар, хәзерге вакытта без Партос ир-атлар территориясендә. Монда бары тик ир-атларның чәчләрен кисәләр, сакалларын рәткә китерәләр һәм карагыз, монда килүгә Нияз ничек үзгәрде. Чәчләре үзгәрде, сакаллары үсте, татуировкалары барлыкка килде. Менә ул чын үзгәреш. Курыкмагыз, ул яшә. Ул янәшә аның хәтле үзгәртмәдек. Нияз белән без әле килеп кенә җиттек. Үзгәреш этапларын хәзер башлап җибәрәбез. Бездән аерылмагыз. Сәлам, Мира. Сәлам, Гүназ. Ничек хәлләр? Бик әйбәт. Безнең героебызны Ниязны каршы ал. Сәмсез. Безгә Нияз утыр. Безгә киләм дип, тапшыруга эләгәм дип. Нияз, ничә атна чәчен кисмәдең? Бер ай чәчен кисмәгән. Бер ай сакалын кырмаган. Сиңа теге әйбәт продукт тапшырабыз без. Бу инде менә безнең хәзер чын мастер, чын барбер. Менә әле генә күрсәткән егет, ул безнең шулай барбер, мастер Михаил иде, ләкин ул хәзер бүтән кешене эшли. Мираны без сиңа беркетәбез. Рахмәт, Гүназ. Мира, кабул итеп ал Ниязны. Берәр сәгатьтән, юк, 2 сәгатьтән диреме? 2 сәгатьтән без Ниязның яңа образын каршы алырга хәзер булачакбыз. Уңышлар сезгә, уңышлар. Рахмет. Нияз, күрәсең, көзгә инде капланган. Мин аны ашам эшне бетергәч. Хәзер инде чәчне юырга барабыз. Нияз, нинди прическалар булганы бар? Бокс, полубокс, кечкенә вакытта пеләшкә дә кистергәнем бар. Соңгы вакытларда классик рәвештә кистергә тырышам. Беләсеңме, хәзер нинди прическа була? Юк. Күрерсез. Сакалны куерту өчен тальк. Сакалның идеаль фиксациясе өчен спрей. Сирәгәеп баручы сакал өчен тоник. Мин кайсысын сайлыйм икән? Бәлки
soqol o'stirir uchun gel turi kelir. Ularning barasında Niyazga qoldirib, chunki Mira endi Niyazning soqoli. Ana ko'rsatma. Natijani ko'rsatamiz. Men hozir shin-shinlab shoqatu hissin kameraga ko'rsata oldim, chunki men barliq prosesni kuzatib turdim qirdanimi. Lekin u bizga nechik bo'lib keldi, ham Nasinaning ham prichoskasini nechik o'zgartirdim, yer bilan ko'k arasi. Men shunday shod, haligi cholkadan qutulug'a. Ni xotin qizlardan, ni iratlardan men cholkani jinim sevmayman. Mana olib o'tdik, kishining mong'oyi ochildi, rahat bo'lib ketdi. Hammanasi mana bu qiri-qirilardan sheshlarini oldi, uning yuzini uzunaytirib jiberdi. Yeysan yobiqdimi ekan bunda 1-2 soat o'tirib davomida. Qo'rquvingdan da bo'lsan. Voy, tragediya. Hozir seni kuta oldi Liliya Farhadshina, u bizning vizajist. O'zigina tugul, u patchlar hozirlab qo'ygan. Salam, men vizajist Liliya Farhadshina. Men sizni bugun shunday patchlar bilan qarshi olaman. Ular nega kerak bo'lgan, men hozir anlatib ketaman. Yo'qdan turganda qo'yib kishilarning ko'z qaboqlari shishingan bo'la. Ham shu shishinganlikni kemitirish uchun biz patchlar qo'llana olamiz. Patchlarni biz ko'z ostida 5-7 minutga qo'yamiz. Bugungi kunda xotin-qizlar bilan bir ratda er-yigitlarda o'zlarining tashqi qiyofatini zo'r e'tibor beradilar. Ish shartlarida da iratlarga o'zlarini qarab yurtirgan mumkin. Buning uchun bit terisini ishtirta turgan skrab, maskalar ham dimlantirg'ich kremlardan foydalanirga bo'la. Ertan yuvingandan so'ng skrab surtib, bitni ulgan ko'zanaklardan ishtirtamiz. Shundan so'ng tiqlantirg'ich krem teranroq o'tib kirsin uchun losyon qo'llanamiz. Hozir endi bit terisining nechta bo'luvini qarab, qora yoki moyli bitga to'qlantirg'ich, dimlantirg'ich krem surtamiz. Bu bit terisini salomat o'smir ham elastichnost berishga yordam etadi. Patchlarni olgandan so'ng ko'z tuplaridan shishingilik ketadi, ham ko'z tuplari yoqtirib ketadi. Oshamiz kuzgina do'stlar? Siz hazırmi? Niyaz hazırmi? Hazır. Babam. Wow. Soqol qara. Soqol turli bo'lalar, endi stillaymi? Da. Munda yo'q, munda bor. Yuz ochilib ketganmi? Aye. Zinhar ishni cho'kini butan bir qashonda o'stirma. So'rasalarda. Прическа вообще просто, bilmayman. Yoshlarcha zamoncha stilli. Dres, aye men kelisham. Но men ani o'z ko'z oldimga keltira olmaganim mana прическа bir qachon tashlata olmasim shekilli mana, ну действительно. Siz hali iratlar o'zgarmaydi deysiz. O'zgaradi, mana Niyaz o'zgarishning oshiq misoli. Niyaz qora 1 minut vaqt beramiz, 1 minutdan so'ng ketamiz kiyim kiyib bitilgan. Unda endi bizni stilistimiz Liliya Ismag'ilova kutib turadi. Rahmat. Реально uzmayib ketgan. Mira rahmat olsun. Kundalik turmushda sportshik stilida ishga borishga bo'ladimi? Bo'ladi. Bu haqda bizning stilistimiz Liliya Ismag'ilova so'zladi. Sport shik obrazini nechik qo'llanirga kundalik turmushda ham sport shik obrazida biz ishga bora olamizmi? Bu so'rovga ko'pgina iratlar javob berishga chetinsinarlardir, balki endi bu so'rovga javobni bilmaylardir deb o'ylayman. Shunga ko'ra men sizga buni durustini so'zlab ketasim keladi. Shunday толстовкаларга kelganda ani bitta o'ng'ayli qo'llanirga bo'ladi. Nimadir zangar tusdagi jins shalbar bilan shu vaqtda
менә шушындай плащ, тренч дип атыйгында, шундый тренч белән кигәндә, ул бик тә матур булып күренәчәк һәм бик тә стильле булачак. Капюшонын инде без әлбәттә чыгарып калдырырга тиешбез артка якка. Һәм мин сезгә менә шушындай плащларга килгәндә әйтәсем килә, бу плащларны без классик кием белән дә кия алабыз, шул вакытта біз аларны кроссовка һәм кедалар белән дә кия алабыз. Джинс чалбарларга килгәндә киң фасоннарны сайламаска киңәш итер идем. Алар әзгенә үзебезнең размерга туры килә торган, дөрес размерда булырга тиеш. Шулай ук мин чисталык турында әйтәсем килә. Күп кенә иратлар чисталык турында онытып җибәрәләр кай вакытта, чөнки безнең яз урамда төрле һава торышы була. Шуңа күрә сез нинди генә урынга эләксәгез дә, аның турында искә төшереп, киемегезнең чисталыгына игътибар итәргә тиешсез. Һәм менә шушындай чалбарларны әйтеп китмичә булдыра алмыйм. Бу инде шундый спорт чалбары, кара төстәге. Һәм икенче яктан килгәндә, анда менә шундый ак төстә лампаслар бар. Бу лампаслар һәрвакыт безгә әзгенә ниндидер принт кебек шундый модалы рольне башкарып үтәләр. Бу мондай чалбарлардан бер дә куркырга кирәкми. Алар безнең трендта, алар безнең модада, һәм алар безгә шундый үзенчәлекле, стильле, модалы ниндидер җил биреп җибәрәләр безнең образларга. Иратларга әйтәсем килә, сезнең һәрбер көнегез гүзәл затларыбызныкы кебек үк шулай ук матур киенелгән һәм үзегезгә игътибарны җәлеп итеп тора торган булырга тиеш. Безнең Ниязда шипшен европеец образы. Ниязга бу төсләр чыннан да бик тә килешә. Ул шундый ачык, үзе шундый ачык йөзле, зәңгәр күзле. Аңа менә бу төсләр аны тагын да ничектер контраст бирә. Һәм опак кеда менә инде бөтен образларга да туры килә. Шундый буйлы күлмәк. Хәзерге трендларның берсе чинасы дип атыйбыз без бу шортыларны. Өстендә инде аның шундый диңгез стилендәге джемпер, рюкзагы инде юл кешесенә, курортка бара торган кешегә алмаштыргысыз әйбер. Спорт образына шулай ук игътибарны бирергә кирәк. Спорт образы ул үзе бер спорт стиле булып тора. Сумка, аяк киеме барсы да бөтенесе җайлы булырга тиеш. Һәм шул вакытта бик тә стильле, заманча. Шалбарны инде мин монда джинс шалбар сайладым. Ул шундый стрейч материаллардан тегелгән. Бомбер шулай ук безнең спорт стиленә керә торган киемнәр, һәм алар инде кешегә максималь рәвештә туры килергә тиеш. Һәм менә шундый көндәлек тормышта без җайлы гына итеп киенеп чыгып киткәндә, яисә инде без спорт белән шөгыльләнгәндә, шушы образ бик тә кулай вариант булып тора. Бу образ тулысынча color block дип аталырга мөмкин. Һәм дуслар, Ниязның өченче образын каршы алырга әзербез. Менә шушындай команда белән көтеп торабыз. Стилистыбыз Лилия Исмагыйлова, визажист кызыбыз Лилия Фәрхәтшина һәм күрәсезме, безнең янәшәбездә тагын бер яңа кеше бар. Автор башкаручы, бик күп популяр җырлар авторы Гөлнур Галимова. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кичләр барыгызга да. Сез уйламагыз, Гөлнур ханым, ул Ниязның туганы микән, хатыны микән дип, юк, ул безнең махсус кунагыбыз. Без шундый сюрпризлар ясарга яратабыз үзебезнең геройларыбызга. Һәм Гөлнур ханым булай гына түгел, күрәсең, буш кул белән түгел, үзенең концертына 2 кешелек чакыру билетын алып килгән. 5 апрель көнне Ленин мәдәният сараенда Гөлнур Галимованың зур концерты узачак. Гөлнур ханым, әйтеп киттегез әле берничә сүз белән нәрсә була? Җырлы язмыш дигән проекттан беренче сезоны була инде ул. Анда бик зур мотор безнең атказанган җырчыларыбыз булачак, Алла бирсә. Шуңа күрә инде менә шушындый мотор билетлар ясадык. Кызыгып килерлек безнең концертка. Ха, кызыктырабыз Ниязны алайса. Сез, Гөлнур ханым, безнең героебыз Ниязга хәзер үзегезнең бәягезне бирерсез. Гөлнур ханым, без сезгә уңышлар телибез. Димәк, 5 апрель көнне Гөлнур Галимованың концертында очрашырга насыйп булсын. Шулай ук җырлы язмыш дип исемләнгән проектыгызга да без бары тик якты юллар телибез, зур үрләр телибез. Алга табада шундый матур иҗади проектларыгыз белән халыкны сөендерегез. Бу проектта инде безнең Татарстанның гына түгел, теге күрше Башкортстан Республикасының артистлары да, Мәскәүдән, гомумән бөтен республика буенча бик күп артистлар катнашачак монда. Без яшь башлап җибәрүче артистларны да сәхнәгә меңгезергә булышабыз.
Алайса Нияз жырлысы келсе сізге генә килер. Әлегә без аны концертка озатырбыз, ләкин концертка озатканчы үзен күрик әле. Нияз, рәхимет. Искиткеч образ булган бу монда әзерәк шундый катнаш, әзерәк спортивный, путешествиегә да бара. Бу гомумән дә минем күңелгә бик хуш килә торган образ булган. Образ хуш киләме, егете хуш киләме? Барысы да хуш килә. Киеме үзенә бик тә туры килә. Мондай теге чемоданлы образ минем күз алдымда шундай теге эшлекле, жидди һәм шул вакытта бик тә яшь булган ир-ат образы басып тора безнең каршыда. Ул шундай конференциялардан кайтып килә торган, шундай жидди генә ир-егет. Ир-ат һәм классика дигәч гел кара төскенә килә башка. Юк бит, менә җәмәгать күрәсезме? Зәңгәр су төсләр һәм менә бу бу күлмәкнең принты ничектер җанланып җибәргән бу образны. Безнең бит инде гардеробта принтлар булырга тиеш. Менә бу образда ул иң кулай вариант булып тора. Һәм аның аяк киеменә дә игътибар итәргә кирәк. Аяк киеме теге джинс шалбарларга да туры килә һәм классик образга туры килә. Чөнки безнең күп кенә ир-атлар кайбер классик аяк киемен дөрес итеп кия белмиләр, алар кияләр аны джинс шалбарлар белән. Менә бу образда ике стильнең берләшкән очрагы. Супер. Хатын-кызлар да үзләре янында матур каралган ир-атларны күрәселәре килә. Һәм шуңа күрә дә ир-ат үзенең тышкы кыяфәтенә игътибар бирергә тиеш. Иртән торгач бераз крем сытып куйга була, яки әзрәк патчлар куеп алырга була. Булар барысы да битнең сыйфатын яхшыртачак. Менә шушындый билет бик матур әйттем инде. Шушындый матур итеп язгы иттереп эшләгән концерт бит җанымда яз булып кала әле дип атала. Менә сезгә 2 билет име. Үзегезнең яраткан кешегез белән шулай килергә. Менә монысы миннән автограф белән сезгә журнал. Менә шушындый журнал. Үзегезнең дусларыгыз, туганнарыгыз белән рәхим итегез концертка барыгызны да көтеп калам. Нияз, тапшыру ахырында без синең фикереңне ишетергә телибез. Безнең команда, безнең тапшыру синдә нинди эмоциялар, нинди тойгылар уяталды? Беренчедән бик зур рәхмәт әйтәм сиңа, әйтәсем килә сиңа Гөлназ һәм бүген безнең белән эшләгән кешеләргә мине матур айткан өчен, ул барбершопка алып барган өчен, ул чыннан да минем өчен ниндидер зур бер яңа ачыш ясады. Үземнең тормышымда ниндидер бер яңа битне әйләндереп ачкан шикелле булды. Икенчедән, менә бундый образлар, кыяфәтне ничектер рәткә китерү, матур айтып күрсәтү үзеңне, чыннан да үзеңне ничектер бүтән хис итә башлыйсың, рәхәт. Әйе, үзеңне, чөнки гел ир-ат кеше бит, хатын кызны ничектер рәхәтләндерергә тели, менә аларга яхшы эшләргә тели. Бүгенге көндә миңа шундый менә ничектер релакс көн, күп игътибар буларак, менә хисләр шундый әле һаман да үземә ышанып бетә алмыйм. Һаман күзгә барып карагач, прическамны карыйм. Чемоданга тотынган. Чемоданда ши. Тиздән самолет, шуңа күрә тиз сөйләргә кирәк. Рәхмәт яусын, мин бик шатмын һәм менә нәрсә әйтеп китәсем килә ир-атларга. Әгәр уйланалар икән, бер дә юкка калмагыз, курыкмагыз. Обязательно килергә кирәк, чөнки бу кирәкле бер ир-атларга, хатын-кызларга гына түгел, ир-атларга да бу бик яңа, ниндидер зур бер ачыш булачак сезнең өчен. Рәхмәт, рәхмәт Нияз. Димәк, хатын-кызлар, ирегезне кибеткә алып бара алмыйча фаланасыз икән. Ир-атлар, әгәр дә үзегезгә стиль таба алмыйча фаланасыз икән, прическагыз ошамый икән, һәм гомумән Нияз әйтмешли, үзегез бер көн ял оештырып, ир-атлар зонасында рәхәтләнеп спа процедураларга күмелергә телисез икән, килегез безгә. Мин тапшыру тулысынча бушлай социаль телевизион проект. Мин Гөлназ Сәфәрова, чын профессионаллар командасы, шибәр кызлар, сезнең белән сау булашабыз. Гөлнур ханым, концертыгызда уңышлар, тамашачыларыгыз күп итеп килсен, Нияз уңышлар, бәхетле булыгыз. Исән сау булыгыз.